Сәләмәтсез. Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәтлеләр җиңү бәйрәмен каршыларга җыена. 9 май көткән даналы җиңү көне. Үзәктә сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре һәм сугыш чоры балалары. Әлмәттә бәйрәмнәр вакытында шәһәрнең төп урамын ябачаклар. 9 майга бәйрәм программасы әзер. 9 майда илебез халкы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77нче елын каршы алачак. Фашизмны җиңүгә өлеш керткән бабаларыбыз сугыш чоры михнәтләрен үз җилкәсендә кичергән әбиләребезне искә алуга кагылышлы бәйрәм чаралары инде башланды да. Бу көннәрдә алар өчен концертлар, тантаналы чаралар бара. Беренчеләрдән булып бу эстафетаны 8нче төзәтү колониясендә башлап җибәрделәр. Биредә җиңүнең 77 еллыгына багышланган тантаналы митинг узды. Анда Бөек Ватан сугышы чорына катнашы булган 6 кеше, эшләп килүче хезмәткәрләр, хезмәт ветераннары, 21нче урта мәктәп кадетлары да чакырылы иде. Алар төзәтү колониясе территориясендә урнаштырылган мемориаль тактага гөләмәләр һәм чәчәкләр салды. Бәйрәм итү уңаеннан залплар ясалды. Бәйрәм кысаларында җиңүгә өлеш кертүчеләрнең өйләренә барып бәйрәм күчтәнәчләрендә тапшыру бара. Аларның фатир бусагасына килеп керү белән ихтирам һәм хөрмәткә нигезләнгән мөнәсәбәтләрнең ныклыгы күренә һәм соклану хисе тудыра. Гарифуллиннар 9нчы А территориаль советының да иң хөрмәтле кешеләре. Габдрәүф абый да Зөлхия апа да Илхабайдан. Габдрәүф абый 1932 елның 8 октябрендә дөньяга аваз сала. Сугыш башлангач 41 елны әтисе Шәфигулла фронтка китә. 6 бала әниләре белән авылда кала. Шул вакыттан ук 5 сеңел абыйсы эшли башлый. Шуның өчен әти киткәчтән инде теге идәге мәшәкатьләр күбрәге малай илкәсенәрәк төшә иде инде. Аннан соң ул вакытта бит әле без әзердә түгел идек. Әни белән инде урманнан утын кайтару ат белән инде, или үгез җигеп, шулар минем илкәгә төште инде. Габдрәүф аганың шулай да бәхте булган. Әтисе яраланса да исән кайта сугыштан. Әтиле көенчә ул мәктәптә белем ала. 18 яшеннән төзүчеләр трестында эшли башлаган ага товаровед булып та бүлек җитәкчесе итеп тәшли. Ул намуслы хезмәте белән абруй казанган шәхес. Җәмәгать эшләрендә дә актив катнаша. Озак еллар Главнефтегазстрой берләшмәсенең берләштергән профсоюз комитеты рәисе булып тора. Габдрәүф абый белән Зөлхия апа Гарифуллиннар инде 66 ел бергә. Бу вакыт эчендә алар 4 кыз үстергәннәр, һәрбер кызында 2 бала да бар. Бүген дә бабай әбисе турында яратканым дип сөйли. Тормыш чәчәкләре булган Тәнзилә, Әлфия, Флёр, Эльвира кызларын хезмәт үрнәгендә тәрбиялиләр һәм яхшы тәрбия, югары белем бирәләр. Бүген районыбызда Бөек Ватан сугышы елларының тере шаһитләре бик әз калдылар. Шуңа күрә һәрберенә хөрмәт күрсәтеп рәхмәт әйтү мөмкинлеген файдаланып каласы иде. Моны исәптә тотып, Әлмәт музыка көллиятының бер төркем яшьләре Габдрахман авылына юнәлде. Алар белән безнең иҗат төркеме дә булды. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Бүген Габдрахман авылында Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннар инде юк. Шулай да әле биредә 7 тыл хезмәтчәннәре исән һәм аларның даны хәтере мәңгелек. Әбирегә исә агитбригада килгән вакытта шушы сугыш елларын әбиләре, бабалары сүзләрен хәтерләгән оныклар һәм сугыш елларының үз күзләре белән күргән олы яшьтәге сугыш чоры балалары бар. Музыкаль агитбригадалар Әлмәттә пандемия башланган дәвердә 2020 елдан башланып китте. Әлмәт яшьләренең сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре яшәгән адреслар буенча барып, өй фатир каршында чыгыш ясавы, аларга безнең буыннан тыныч тормыш өчен рәхмәт һәм хөрмәт билгесе. 9 май көткән даналы җиңү көне. Безнең җиңү көне, бөек җиңү көне. Студентларыбызның чыгышларын укучылар шул исәптән авыл халкы бик җылы алкышларга күмеп каршы алды. Без аларга бик рәхмәтле. Инде безнең бүген төрле тематик программалар барсы да инде якынлашып килүче бөек җиңү бәйрәме уңаеннан эшләнелде. Габдрахманнан Бөек Ватан сугышына 400дән артык кеше китә. Шуларның 244-е яу кырларында ятып кала. Авылның үзәк мәйданында быел инде шуңа өстәп музей йортында да әлеге тантананы бик зурлап билгеләп үтәбез. Беренчедән һәрбер килә алмаган кешеләрнең хәтта өйләренә барып концерт куйган вакытларыбыз да булды. Менә безнең соңгы сугышта катнашкан Мустафин Нуришан абыйга өенә дә барып концерт куйганыбыз булды.
Быел инде зурдан күп шулай ук музейда тыл хезмәтчәннәренә багышланган һәйкәл ачу тантанасы була. Агит бригада составындагы егет кызлар ярты сәгатьлек концерт программасын авылның 2 нуктасында куйдылар. Әлеге чара тагын бер кабат әби бабаларыбызның каһарманлыгын мәңгеләштерүгә бер адым булып тора. Этот день мы приближали как могли, этот день победы. Ләдифә Нагманова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Георгий тасмасы ул безнең ветераннарга булган хөрмәтебез, сугыш кырларында ятып калган ватандашларыбызга, барысы да фронт өчен дип яшәгән кешеләргә җиңү өчен рәхмәт белдерү. Тасманың сары төсе ушак, ә карасы төтенне белдерә. 2005 елның языннан илебездә Георгий тасмасы акцияләре уза. Калабызның 1 номерлы лицей интернатында Георгий тасмасыннан брош ясау буенча мастер-класс оештырылды. Лейсән Типаева 12 елдан артык Түбән Каманың Осталар союзына керә. 13тән артык төрле иҗади мастер-класслар уздыра. Әлмәткә махсус Георгий тасмасыннан брош ясау өчен чакырылган. Я рассказываю детям об истории возникновения георгиевской ленты, так как символом Дня Победы... Балаларга Георгий тасмасының тарихы турында сөйлим, чөнки җиңү көннең 9 майның символы булып тора. Ник нәкъ шушы тасма икәнне беләләр һәм аның тарихы белән танышалар. Дети узнают об истории, а также и мы подготавливаем своими руками брошь для каждого ребенка. Каждый своими руками. Әлеге чарада күпләр беренче тапкыр катнаша. Һичшиксез, мондый мастер-класслар һәр гаиләгә кагылган бөек ватан сугышы елларын онытмау, җиңү нинди бәя, никадәр кеше гомере өзелү белән бирелгән истә тоту өчен бик мөһим. У моей мамы был дедушка, вот он участвовал в Великой Отечественной войне. Әнинең бабасы бөек ватан сугышында катнашкан, әтинең әбисе дә, безнең әби дә шушы дәһшәтле елларда яшәгән. Она сейчас для меня прабабушка до сих пор жива, и она тоже жила во время Великой Отечественной войны. Мастер-класста катнашучылар Георгиевская ленточка брош беркетәләр, аннан инде аны чәчәк яки йолдызлар белән бизиләр һәм шушындый моторлык була. Мастер-класста 5-нче сыйныф укучылары катнашты. Лицейның җитәкчелеге сүзләренчә, мондый чаралар балаларны бөек җиңү символларына якынайта һәм буыннарны бәйләп торучы җеп була. Наши ребята сегодня пишут письма солдатам. Безнең укучылар бүген шулай ук солдатларга хат та яздылар. Бу хатларны без махсус хәрби операциядә катнашучы Россия егетләренә юллаячакбыз. Исполнять свой долг. Ознакай балалар иҗаты үзәгендә тыл ветераннары һәм сугыш чоры балалары өчен без шинельсез солдатлар идек исеме астында чара үтте. Анда безнең иҗат төркемендә катнашты. Җиңү көне алдыннан оештырылган бәйрәмгә тылда фидакар хезмәт куйган һәм сугыш авырлыкларын үз җилкәләрендә күтәргән буын мәгариф ветераннары чакырылган иде. Чараны мәгариф музее җитәкчесе Наилә Шәяхмәтова алып барды. Ул әлеге очрашуны оештыручы да. Бер шырпысыз түзгән, керосинсыз, шәй шикәрсез тизгә түзгән авыл, сыер буты кебек малайларга күтәрергә илне авыр шул. Ветераннарны бәйрәмнәр белән муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин, район һәм шәһәр ветераннар советы рәисе Миргазим Каримов тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерделәр. Авыр булдымы дип әйтәбез. Юк, авыр булмады. Яшәй итмәде, ашау да итмәде. Ашау юк. Менә 49 елның ачлыгын мин һәрвакыт истә тотам. Үлән алып калды безне. Кычыткан алып калды менә барды да монда. Шушы чырмыткан балалар билгеле. Мин сугышчы баласы. Нәкъ сугыш авазы тынганга 77 ел, миңа да 77 яшь. Без инде сугышның мехнәтләрен, авырлыкларын бик күп күрдек. Миңа бөек ватан сугышы башланганда 10 яшь иде. Андагы яшәешне сөйләп бетерә торган түгел. Аллаһка шөкер, без җиңдек. Кичәдә үзешчән артистлар башкаруында сугыш чорына багышланган театральләштерелгән чаралар күрсәтелде. Шигырьләр һәм җырлар яңгырады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Алда безне тагын 4 көн ял көннәре көтә. Араларында иң хөрмәтлесе әлбәттә 9 май җиңү көне. Аны уздыру нечкәлекләре хакында Алия Бәйрәмалова сөйли. Төп бәйрәм әлбәттә җиңү көне. 9 майда иртәдән кичкә кадәр калабызда күңел ачу программасы узачак. 7 сәгатьтән 10 сәгатькә кадәр Мәңгелек ут мемориаль комплексы янында чәчәкләр салу узачак. Драма театры каршындагы мәйданда җиңү мае программасы, биредә солдат җыры фестивале, пионерлар оешмасы экспозициясе, эзләнү отрядлары, иҗтимагый хәрби патриотик оешмалар һәм шәһәр предприятиеләре күргәзмәсе, мастер-класслар, гастрономия ярминкәсе узачак. Ленин мәйданында тантаналы парад. Биредә үк Кызыл мәйданнан турыдан-туры
трансляцияны карарга мөмкин булачак. Чарада шәһәрнең иҗат коллективларыннан концерт программасын 1 минуттанлык бөтен Россия акциясы узачак. Ленин урамының Чехов урамыннан башлап Мәрҗани урамына кадәр аралыгында төрле локацияларда балалар һәм өлкәннәр өчен җиңү битләре арт кухнясы, Салат күпере курчак театры спектакле күрсәтеләчәк, фотозоналар һәм мастер-класслар оештырылачак. Һөнәрчеләрдән сату күргәзмәсе, сәүдә нукталары эшләячәк, фронт боткасы дегустациясе узачак. Каракү скверында җиңү тавышлары программасы, интерактив хәрби тарихи программа, Сандугач Сарар илем фестивале лауреатлары һәм Татнефть профсоюзының талантлар фестивале бәйгесе лауреатлары чыгышы булачак. Моннан тыш Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев, кадет фанфаралары тынлы оркестры, Волга-Волга төркеме чыгышы да көтелә. Үлемсез полк бөтен Россия акциясе 15 сәгатьтә Нефтче мәйданында узачак. Бәйрәм салюты 22 сәгатьтә. Әлмәттә бәйрәмнәр вакытында шәһәрнең төп урамын ябачаклар. Алайда җәмәгать транспорты йөриячәк, ләкин башка маршрут буенча. 7 һәм 8 майда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгын бәйрәм итү буенча репетиция планлаштырылган. Шулай итеп, 7 майда 11 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр Засонов урамыннан алып, Радищев урамына кадәр Ленин урамын ябачаклар. 8 майда 13 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр Җәлил урамыннан алып, Радищев урамына кадәр ябылу планлаштырыла. 9 майда җиңү көнендә 6дан 23 сәгатькә кадәр Мәрҗани урамыннан Чехов урамына кадәр Ленин урамы ябылачак. 13 сәгатьтән 18 сәгатькә кадәр Төзүчеләр проспекты киселешеннән башлап Мәрҗани урамына кадәр урам ябылачак. Алия Байрамалова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.